Башкорт милли кийими осталары арасында тамга конкурсы тамамлана. Быйыл конкурс инде яңа исемдер аскан. Һаумыһыз, хөрмәтле тамашачылар, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Республика халык ижады үзәге генераль директоры Артур Алибаков. Артур Айдарович, һаумыһыз. Шулай итеп, тамга конкурсы быйыл республикала инде халыкара конкурс икенчегә үтә. Быелгы үзенчәлекләре нимәле, үткән елгыһынан нимәһеннән аерыла? Оның өзенсәліктері ябай деп әйтәктә була һәм быелгы конкурс мына былтыр мақсатланған біздің идеяларыбыз, біздің шарттарыбыз деп әйтәйек, хыялдарыбыз быел мына бойымға аштысақ. Чөнки былтыр коймак тойырлы була. Әлбиттә, беренче конкурс әйтәйек, 2% біздің эшләребез бергә килгән заявкаларның 2% деп әйтәйек, улар сәхнәләштерелгән, стильләштерелгән костюмдар булһа. Чөнки капыл гына буны тап этник киемдәрде. Әлбиттә, менә быел әйткәндә киресенчә 2% безнең эшләребез ул этник һәм тарихка нигезләнеп эшләгән костюмдар булды. Ул менә ысын мәгънәсендә ошо конкурстың төп максаты. Чөнки һуңгы елларда менә стильләштерелгән костюмдар безнең этник я булмаһа тарихка бәйләнмәгән күп булган костюмдар сәхнәләргә килеп чыктылар. Шуңа был ошо эштең, ошо сәясәттең бер формаһы дип әйтергә була. Әйтәйек, менә шул максаттан безнең республикабызда 2 милли кийим көндәре барлыкка килде бит инде. Елына 2 тапкыр үткәрелә. Елына 2 тапкыр үткәрелә һәм менә ошо тамгала, ошо зур теге эшләрнең бер формаһы булып тора. Әйтәйек, шул безнең республика башлыгыбыз да милли костюмдарда төрле мәдәни сараларга йөрүләр, ул да зур безнең эшебез һәм безнең горурлыгыбыз дип әйтәбез. Һәм менә бүген күрһәгез инде күп кенә безнең яшьләребез дә шул безнең төрле власть структураларында менә шундай стильләштерелгән этник һәм нимәһе әһәмиятле тарихка бәйләнеп эшләнгән костюмдар барлыкка килделәр. Гомумән ул менә безнең эшебез һәм безнең менә горурланабыз. Өченчедән, ул тамга конкурсы ул менә ниндәйдер безнең осталарыбыз өчен, этнографтар өчен бер зур майданчык. Унда төрле лабораториялар формаһында, мастер-класслар формаһында да уларның менә ошо аралашуу, тәҗрибә уртаклашуу майданы булып тора. Һәм дүртенче ул әлбиттә безнең осталарыбызга кемдер менә гомер буена энтузиазм менән ошо безнең милли костюмда тергезү максатында һәм уларның үзенчәлеген һаклап алып калуда максатында эшләгән кешеләргә зур поддержка итәйек, зур финанс ярдәм булып тора. Чөнки барыгыз белүегезчә, безнең был конкурсның призовой фонды ла байтак. Һәм ул быел күпме? Быел да былтыргыга караганда әзрәк түгел, киресенчә әйтергә була күбрәк һәм шул әйтәйек, гран-при безнең 300 меңлек приз һәм башкалары 100-шәр, 50-шәр, 70-шәр һәм быелгы финалга чыккан барлык конкурсантта аксалата бүләк аласак. Бuna халыкара дигән статусы бар. Был конкурстың һәм география ничек быел киңрәкме, күбрәк катнашамы? Гомумән әйткәндә, быел без 200-дән артык кешеләрнең осталарның эшләрен кабул иттек һәм уйлап кына карагыз 1200 эш кабул иттек. Гомумән конкурсның шартларына килгәндә бер кеше төрле номинациялар сыгыш яһарга уйлый. Мөмкин һәм төрле номинацияларның аша сыгып ул гран-при алырга мөмкинчелеге бар. Һәм былтыргы ел менән сагыштырганда әлбиттә быел күбрәк һәм иң мөһиме сифатлырак. Сифатлырак димәк. Сифатлырак әлбиттә. Бuna быел күбрәк кайһы шулай да өлкәләрдән, илдәрдән бәлки? Чит илдәрдән килгәндә ул безнең Төркия, Италия, Казахстан, Кыргызстан дан без күп кенә эшләребезне безнең милләттәшләребездән кабул иттек. Әйтәйек, Рәсәй регионнарынан безнең кайһы өлкәләрдә безнең милләттәшләребез яшәйләр, улар барыгы да эшләрне килгәннәр. Ул безнең тыгыз бәйләнештә булган менә 13 регион дип әйтәйек инде. Шул 13 региондан да хәтта Мәскәүдән, Петербургдан, Пермь өлкәһе, Хамар өлкәһе, Ырымбур, Силәбе, Татарстан бар өлкәләрдән дә безнең катнашучылар бар. Һәм нимәһе мөһим, улар безнең призлы урыннарда да бар. Чөнки һуңгы елларда менә тарихи костюмга әйтәйек, этнографический костюмга нык игътибар ителә. Олларның гына түгел, яшьләрнең дә һәм даже балаларның да һәм быел безнең конкурсның бик менә шундай яхшы күренеше дип әйтәйек, безнең балалар номинациясында күп кенә конкурсантлар булды һәм уларның алында бик көчле эшләр бар. Һәм без ул костюмнарны киләсәктә лә үзебезнең халык иҗаты үзәгенең сараларында, гомумән әйткәндә республика сараларында күрәтәсәк бит һәм ошо конкурстың
Дөйімләп әйткәндә, ул ниндәйдер бер шаблон барлыкка килтерәбез. Менә ошлай булырга тиеш. Чөнки башкорт милли киемдәре улар бит инде ырулар менән генә бәйле түгел. Һәм селтәр генә түгел, шулай. Ул бит ырулар менән генә бәйле түгел. Ул гомумән географик урынлашкан региондардан да бәрле. Шул ук мәсәлән Дим башкорты, Дим буе башкортлары кайсындыр, Ырымбур башкортлары, Силәбе өлкәһе башкортлары, әйтәйек, бер көньяк мәсәлән Төньяк костюмдары. Шуңа күрә ул менә бер зур эштең бәләкәй генә өлеше, шуга әйтергә кирәк, менә икенче ел Алла буйырһа, без зур каталог сыгарга максатланганбыз. Һәм менә ошо региональ принциптан без зур костюмдар барлыкка килтерә, һәм безнең уга нигезебез дә бар, тарихи материалдарыбыз да бар, һәм иң мөһиме безнең осталарыбыз да бар. Бына һез берничә номинацияны әйтеп үттегез инде. Алдагы һорауымды җавап биргәндә дигән һымак. Үткән елда берничә номинация булдырылгайны, һәм быел улар арттырылдымы, әллә шул ук номинациялар каламы? Юк, шул ук номинациялар кала. Әйтеп үтәйек, беренче ул башкорт халык киеме реконструкция, икенче номинация безнең заманча авторлы костюм, өченче номинация ул безнең балалар милли киемнәре, дүртенчеһе безнең башкорт милли бидә үстәре, һәм бишенче номинация ул безнең башкорт костюмы аксессуарлары. Кайһында күбрәк эшләр булды? Беләгезме, мин горурланып әйтәм, безнең менә иң төп номинация дип әйтәйек, безгә кирәкле номинация, мөһим номинация башкорт халык милли киеме, реконструкция һәм тарихи костюмда иң күбе булды. Әйтергә кирәк, барыһында ул тигез рәвештә килә, әмма ләкин без менә былтыр ошо конкурсты барлыкка килтергән мәлдә, әлбиттә, без басым эшләгәнек менә ошо номинацияга. Чөнки ул безгә кирәклерәк. Без артабанда ошо эштә дәвам итер өчен нигезләнергә тиешбез. Икенче номинацияларда без ситтә калдыра алмайбыз, чөнки ул конкурс. Конкурста бәлки ул эштәр, әлбиттә, менә аксессуарларга килгәндә, шул ук түшелдерик, я булма селтәр алып килгән кешеләрдә гран-при алу мөмкинчелеге бар. Шул ук ювелир изделие алып килгән конкурсанттарда алар безнең гран-при алуга мөмкин, чөнки уның булырга тиеш тарихы, булырга тиеш сифаты. Шул безнең жюри әгъзалары менә шундай эшләрдә кабул итәләр. Әйткәндә, кемдер баһаланы эшләрдә? Менә ул халыкара конкурсы буларак, унда бит инде безнең конкурсанттар гына халыкара булырга тиеш түгелләр. Гомумән жюрилар безнең халыкара конкурслар. Бында әлбиттә безнең осталар, икенчедән безнең галим этнографтар, өченче безнең Башкортстан һәм Россия Федерациясының билдәле шәхесләре ошо өлкәлә шөгыльләнгән һәм безнең өчен безнең дусларыбыз Кыргызстан, Казакстан, шул ук безнең милләттәшләребез Польша һәм Германиядә булдылар. Улар онлайн форматта безнең конкурсты каранылар. Без уларга ошо конкурстың материалдарын да ибәрдек, шул ук протоколларын да ибәрдек. Бүгенге көндә безнең протоколларыбыз тулы һәм менә Алла буйырһа, 14 көне инде без киске саат 6-ла Арт-Квадрат мәйданчыгында ошо җиңүчеләрне бүләкләйбез. Финалга үтүчеләр күп булдымы? Финалга безнең 36 эш гомумән төрле номинациялар үтте. Шуларның күбеһе дип әйтәйек, бая әйтеп үттем бит, барыгы безнең аксалы призга һәм финалга үтмәгән безнең көчле эшләребезне, без шәхесләребезне дип әйтәйек, осталар да без төрле номинацияларда айрым бүләкләргә булды һәм шул ук аксалата бүләк алачаклар. Ысынлап та үткән ел беренче тапкыр оештырылганда, ул бәлки кемдердер дәртләндергәндер, уйландыргандыр һәм сәмләндергәндер һәм быел катнашучылар күбрәк булуы тапшыруга бәйледер дә. Бына 14 көндә тамашачыларны нимә көтә? Гомумән тамашачыларны индерәгез мәллә ул онлайн сара буламы? Индерә, без буны онлайн форматта ул булачак әлбиттә. Күзәтергә мөмкин. Безнең шәхси сайтыбызда, шул ук YouTube каналларында да булачак әлбиттә. Без аның финал турларында күрһәттек. Гомумән менә шул әйтәйек, яңа форматта үтүелә. Безнең онлайн форматта күп тамашачылар булуы менә исбатланды, чөнки 3500-га тиклем кеше караны бер генә финалды, һуңынан хандарыбыз артып бара. Онда да мөмкинчелек була һәм әлбиттә аны былай килеп тә офлайн форматта күрергә мөмкинчелек булачак. Кайда була? Арт-Квадраттың фабрика дигән мәйданчыгында, 3нче этажда. Онда һәр вакытта безнең Өфөләге, республикабызда, гомумән Россиядә булган модельерлар, дизайнерлар үзләренең эшләрен күрсәтә. Ул бер магазин формасында без аны шул заманча мотор итеп эшләргә булдык. Һәм ул менә безнең хыялыбыз инде шул Париж һәм Италия теге мода азналары күп мотор форматта үтергә тиештер. Анда улар үзләренең эшләрен һөйләмәячәктер. Улар тик костюмнарны күрәтәчәктер һәм бөтен информация әйтәк, мәгълүмат ул безнең экранда булачак. Гомумән ул
тиз генә менә шул теге матур эшләребезне, шул ук ювелир изделияларда улар безнең стендтарда буласак. Шул ук әйтәйек, ул зур асык майдансык, унда барлар килеп кәңәшәшергә мөмкиннәр, тәҗрибә уртаклашырга мөмкиннәр, костюмнарны да тотып карарга мөмкиннәр, уларның ысын мәгънәсендәге төстәрен дә күрергә мөмкин, чөнки ул мөһим. Ә бына Кыргызстан, тинеге башка төрки халыкларда уларны кунак сыйфатында сакырмайсызмы? Кунак сыйфатында без аларны әлбәттә сакырабыз, әмма ләкин менә соңгы осырда барыгыз белүегезчә, ошо пандемия менән булган проблема аркасында уларны сакыра алмадык. Безнең күптән инде менә хыял, безнең икенче конкурс, икенче лә ошо пандемия осырында үтә. Алла уйра ошо авыр мәлдәрдә еңеп чыккас, әлбәттә без үзебезнең дусларыбызны, милләттәшләребезне Польшадан, Германиядән, шул Кыргызстандан, Казакстандан без әлбәттә сакырасак бит. Һәм үзебез дә тәҗрибә уртаклашырга, яки үзебезнең тәҗрибәне уларга һөйләргә, чит илләргә сыгырга безнең мөмкинчелегебез бар. Менә ошо осырды гына көтеп алайык та, бөтәбез ошо. Гомумән, һәр иҗатчыга үз казанында гына кайнамау, башкаларның да тәҗрибәһен күреп күзәтеп бару мөһим, шулай бит. Бына башкорт теле көненә карата халык иҗады үзәгендә тагын нинди саралар көтелә, нимәләрдә тамашачыларга күзәтеп барырга тәкъдим итәһегез? Гомумән әйткәндә, безнең онлайн менән бәйле булган саралар күп. Әмма ләкин без быел икенче төрле эш алып барырга булдык, чөнки дөресен әйткәндә, онлайн сараларда халыкты арытты, халык арый. Ул саралардан, төрле флешмобтардан, шуңа күрә Янда аралашуда хагына? Әлбәттә, шуңа күрә без мәдәни яктан сыгырга булдык һәм ошо көндә безнең Зилия Бахтиеваның мына йырлаган башкорт телендә һөйләшәм дигән йырына шул ук тамгала безнең катнашкан балаларыбыз, бәләкәй генә сабый костюм, милли костюмнарда киеп матурына әйтеп йырлаган, менә зур матур клип сыгарга уйлыйм. Мөхәррәм Сәлимов көенә һәм Рашид Шакур язган ошо безнең бәләкәй сактан алып килеп йырлап йөргән йырыбыз бит инде башкорт телендә һөйләшәм. Менә шуның клипын төшердек һәм ул клипын без 14 көндә презентацияны ясакбыз һәм таргетированный реклама итәбез инде шул формула бөтен Башкортстанга һәм безнең милләттәшләребез яшәгән төбәкләргә тартасак. Премьераны көтеп калабыз, димәк. Әлбәттә. Зур рәхмәт иткән әңгәмәгез өчен, уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Республика халык иҗады үзәге генераль директоры Артур Алибаков булды. Тамга конкурсы йомгактары турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.